Hulu taqdim итә. 20-нче телевизион анимация шәнмәсе. Яшерен сюжетны табыгыз. Футурама. Язучы авторы Мэтт Грейнинг. Эт йөртү станциясы сосы сосқыч. Сезнең этегез дустанамы яки ул гарипме? Бик дустаны. Тик бу эт түгел. Мин сезне соңгы центка кадәр хөкемгә тартачакмын. Яхшы эт. Бүгенге җиңүче саны якынча 6-га тигез. Йорт хайваннары өйдә ашап, урамда тышарга тиеш түгелме? Студентлар кебек. Актыш үз улагын ярата. Анда туган дөньясыннан алыштыргысыз минераллар белән кыйммәтле ком бар һәм ис сизүен бетерүче кристаллар. Шуңа син аны тартмыйсың икән. Әйе. Һәм теманы үзгәртү турында. Ким Багс Гликклифның яңа фильмын килмешәкләр телендә карарга тели. Ул гаҗәеп дип ишеттем. Юк, гафу ит, мин ос язмалар белән карамыйм. Кинотеатрга барганда мин телефонга карап утырырга яратам. Бу фильмны карыйсым килә, Лила. Актыш, син сөйләшәсең? Син минем сөйләшкәнемне гел онытасың. Актыш, син сөйләшәсең?